Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Дәһшәтле сугыш, колабызда хәтер һәм кайгы көнен искә алып һәйкәлләргә чәчәкләр салдылар. Нужно помнить подвиг и простых мирных жителей и солдат. Социаль юнәлешле проект. Татнефть хезмәткәрләре үз инициативаларын гамәлгә ашыра. Шушы идеяларны үзеңнең коллективың белән тормышка тапшырганда, алар тагын да кызыграк килеп чыга, тагын да рәхәтрәк тоясың үзеңне шул чакта. Илледән артык биюче, колабызда урам биюләре фестивале узды. Там можно потанцевать, можно познакомиться с разными друзьями и просто танцевать. Егерме 22 июнь илебез тарихында иң кайгыч вакыйгаларның берсе Бөек Ватан сугышы башланган көн белән билгеле. 84 ел элек нәкъ бу көнне фашист Германиясе бернинди кисәтүләрсез Советлар Союзына һөҗүм итә. 1000 ярым чамасы көн һәм төн барган дәһшәтле сугыш рәсми саннарда теркәлгән 26 миллион халкыбызның гомерен ала. Йөзләгән кала, меңләгән авылларны җимерә. 84 ел элек башланган Бөек Ватан сугышына бәйле хәтер һәм кайгы көне 21 июнь кичендә үк башланды. Әлмәтлеләр бу кичтә Мәңгелек ут мемориаль комплексы янында һәлак булганнарны искә алу өчен җыелды. Шәмнәр куелган лампалар ярдәмендә алар "Хәтерлибез" сүзен һәм 1418 соннарын тезде. Бу сан Бөек Ватан сугышы дәвам иткән көннәрне чагылдыра. Люди не должны забывать весь ужас, который... Кешеләр Бөек Ватан сугышы алып килгән кайгыларны онытмаска тиеш. Шуңа тел хезмәтчәннәренең дә, солдатларның да батырлыклары хәтердә сакланырга тиеш. Обычных людей, поэтому нужно помнить подвиг и простых мирных жителей и солдат. Кичкенәдән әтием мине дога кылырга өйрәтә иде. Мин исә аңа хөрмәт йөзеннән генә дога укыдым. 41 елда бомба астында калгач, ничек Худайга ялынып эндәшкәнемне үзем дә сизми калдым. 1941 елның 22 июнь иртәсе. Бөтен гарнизон йоклый, кинәт самолетлар һөҗүм итә. Күп кеше дошман ташлаган бомбалардан һәлак була. Шушы көннән иң аяусыз, куан куйгыч Бөек Ватан сугышы башлана. Мәңгелек ут мемориалы янында төп чаралар исә 22 июнь иртәсендә дәвам итте. Биредә һәлак булган солдатларның, тыл хезмәтчәннәрен, сугыш чоры балаларын, сугыштан соңгы җимерек илне аякка бастыруда үзләрен аямый тырышкан ил халкын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Бөек җиңүне мөмкин кылган фидакарларны искә алырга йөзләрчә хезмәтлеләр җыелды. Шул исәптән Мәңгелек утка район һәм Татнефть компаниясе җитәкчелеге дә килде. Илебездә беренче Мәңгелек утны 1957 елда Ленинградта Марс кырында кабызалар. Шуннан бирле ул һәлак булган сугышчыларны искә алу символына әверелә. Вакытлар узу белән аның ялкынын төрле шәһәрләрдә яңа мемориаллар кабызу өчен дә файдаланганнар. Һәм бүген Россиядә мондый мемориалларның саны 3600-дән артып китә. Әлмәттә Мәңгелек ут ярты гасыр дәвамында ватан өчен гомерләрен биргән кешеләрнең батырлыгын искә төшереп тора. Рәдифә Нурманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ут күршебез Ознакай районынан гына да фронтка 16 меңнән артык кеше китә. Аларның 8 меңнән артыгы яу кырында ятып кала. Безгә тынычлык бүләк иткән Ознакай каһарманнарын район халкы зур ихтирам белән искә алды. Ознакайда узган митингтан махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллина материалы. Хәтер шәме акциясендә мәктәп укучылары, шәһәр предприятиеләре, оешмалары хезмәткәрләре, җитәкчеләр катнашты. Авырлыклар китергән, балаларның киләчәккә дигән якты өметләрен үтергән. Мәңгелек ут янында митингка җыйналган Ознакайлыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләде. 4 года продолжалась эта кровопролитная война. Десятки погибших, десятки миллионов погибших. 1418 көн һәм төн дәвам иткән кан кыйгыч сугышка Ознакай районыннан гына да 16 меңнән артык кеше киткән. Аларның 8 меңнән артыгы яу кырында ятып калган. Җиңүне якынайту өчен тылда хатын-кызлар, балалар көнне төнгә ялгап эшләгән. 19 яшьлек егетләр бөтенесе сугышка китеп бетәләр. Беренче көннән үк илебез өчен күтәреләләр. Авылда балалар һәм хатын-кызлар кала. Отларны шулай ук сугышка алып китәләр. Шуңа күрә дә хатын-кызлар үгезләр җигеп, басуда сабан сөрәләр, икмәк чәчәләр. Уңышны алган уңышны шулай ук фронтка җибәрәләр. Бөек Ватан сугышы вакытында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алып, катнашучылар мәңгелек ут мемориалына чәчәкләр һәм шәмнәр куйдылар. Ватан азатлыгын һәм бәйсезлеген яклаган ата-бабаларыбызның батырлыгы мәңге хәтердә. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Башка темаларга. Ознакайда соңгы көннәрдә игътибарны җәлеп иткән яшел төстәге параметр машиналары шәһәр халкында кызыксыну уятты. Аларның нинди максат белән эш алып бару турында безнең коллегаларыбыз белеште. Шәһәрнең канализация системасын чистарту максатыннан заманча технологиялар белән җиһазландырылган, экологиягә зыян салмыйча эшләүче әлеге махсус техникалар үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Бу проект шәһәрдәге канализация трубаларын чистартуга юнәлтелгән һәм ул шәһәр халкы өчен уңайлыклар тудыру максатын куя. Кыйммәтле техника Ознакай районы җитәкчелеге инициативасы белән чит төбәктән махсус кайтарылган. Машиналар тәүлек буе эшләячәк һәм бу эшләр 1 ай дәвам итәчәк. Әмма чистарту процессында кулланылучы машиналар югары тавыш белән эшли. Шуңа күрә халыкка билгеле бер дәрәҗәдә уңайсызлыклар тудырырга мөмкин. Бу вакытлыча гына, бераз сабыр итәргә кирәк. Эшләр тәмамлангач, шәһәр инфраструктурасы тагын да яхшырачак дип белдерде Ознакай районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов. Машины, они не только разъезжают, они приехали к нам работать. Әлеге машиналар безгә ерактан, башка төбәктән килде. Алар шәһәрдә һәм Актүбә бистәсендә эшләячәк. Алар безнең үтенеч буенча канализация трубаларын чистарту өчен килделәр. Республика җитәкчелегенә зур рәхмәт, чөнки шактый зур суммада акча бүлеп бирелде. Кызганычка каршы, трубаларның чүпләнүе белән бәйле вәзгыять катлаулана. Соңгы вакытта халыктан подвалларны су басу хакында да шикаятьләр күп килде. Подвалы затапливаются канализационными трубами, нечистотами. Шушы уңайдан шәһәр халкына мөрәҗәгать итәсе килә. Чисталык ул иң беренче чиратта үзебез өчен кирәк. Канализация системаларының тыгылуын булдырмас өчен барыбызга да игътибарлы булу сорала. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлбәттә, шәһәрне төзекләндерү буенча актив эш дәвам итә. Бу юнәлештә өлкәннәр генә түгел, яшьләр дә катнаша. Быел җәйге каникулларга 700-дән артык яшүсмерне эшкә урнаштыру планлаштырыла. Аларның 20-се инде Әлмәт шәһәре автомобиль юллары идарәсендә актив эшли. Укучыларга шактый мөһим эш тапшырганнар. Алар чәчәк түтәлләрендә чүп утый. Балалар туган шәһәрләрендә чисталык һәм тәртип турында кайгыртып, җаваплылык белән эшлиләр ди эш бирүчеләр. Яз көне Татнефть компаниясе Татнефть профсоюзы белән берлектә 75 ел яхшылык тудырабыз социаль юнәлешле проектлар бәйгесен игълан иткән иде. Гаризалар саны исә хезмәткәрләрнең никадәр креатив һәм инициативалы булуын дәлилли. Аның җиңүчеләре инде үз проектларын гамәлгә ашыра башлады. Шуларның берсендә без дә булып кайттык.
как наш дружный коллектив двигается на экскурсию. Компанияның 75 еллыгына багышланган грантлар бәйгесе профсоюз әгъзаларына үз идеяларын тормышка ашыру өчен ресурслар алу һәм үзләрен өчен оештыручылар буларак күрсәтү өчен уздырыла. Шулай Татнефть АЗС Центр эчке эшләр бүлеге хезмәткәре Эльвира Фәхриева алган грант ярдәмендә хезмәттәшләре һәм оешма ветераннары өчен Югары нефть мәктәбе кампусына экскурсия оештырды. Үзе 26 ел оешмада хезмәт итеп, мондый масштабта чара оештыру аның өчен зур уңыш. Кампус кебек заманча киңлек белән танышу, яңа идеяләр һәм иҗади башлангычлар өчен көчле импульсы булыр дип өметләнә җиңүче. Идеялар күп, төрле идеялар бар. Оны шушы идеяларны үзеңнең коллективың белән тормышка тапшырганда, алар тагын да кызыграк килеп чыга, тагын да рәхәтрәк тоясың үзеңне шул чакта. Әлбәттә катнашачакмын. Татнефть профсоюзына бик зур рәхмәт, Татнефть АЗС Центрга бик зур рәхмәт шушы мөмкинлекләрне тудырган өчен. Флюра Волкова компания ветераны һәм экспорт бүлегенең беренче хезмәткәре. Татнефть АЗС Центр оешмасында 20 ел эшләгән. Хәзерге студентлар өчен булдырылган уңайлыкларны күргәч, бераз көнчелек хисе дә барлыкка килә ди ветеран. Алайда бу экскурсия аларны яшьлеккә кайтарып, сагыну хисләре дә уяткан. Иң беренче сүз сагындым. Кешеләрне сагындым. Бик матур җирләрне күрсәттеләр, бик кызыклы җирләрне күрсәттеләр. Киләчәк елларны шундый грантларны җиңәргә язсын. Бу бәйгенең максаты грант өләшү генә түгел, шулай ук компанияның киләчәгенә, хезмәткәрләрнең үсешенә һәм корпоратив рухын ныгытуга инвестицияләр кертү. Социаль юнәлешле проектлар бәйгесе 4 номинациядә уздырылган. Традицияләр энергиясе, мәдәни мирасны саклау, сүз энергиясе, заманча медиа һәм компанияне популярлаштыру, буыннар энергиясе, гаилә кыйммәтләрен ныгыту, иҗат энергиясе, волонтерлык һәм ветераннарга ярдәм итү. Грантлар җиңүенә 111 кандидат лаек булган. Әлмәтнең сәламәтлек паркында Урам биюләре фестивале узды. Иҗади батылда көч сынашыр өчен калабызда төрле төбәкләрнең талантлары җыелган иде. 2, 3! Брейкданс, хип-хоп һәм тагын әллә нинди урам биюләре. Бу фестиваль Татнефть компаниясе гранты һәм Татарстанда җәй проектын гамәлгә ашыру кысаларында мөмкин булды. Ул Әлмәт, Казан, Йорчаллы, Ижевск, Бөгелмә, Азнакай шәһәрләреннән 50-дән артык талантлы биючене берләштерде. Если кто-то танцует хип-хоп, он может биться. Әгәр дә кемдә булса хип-хоп бия икән, ул брейкер белән көрәшә ала. Әгәр дә кемдә булса хаус бия икән, ул бер мәйданда хоппер белән бил алыша. Син инде стиль тәкъдим итүең мөһим түгел. Иң мөһиме үз стилең һәм артистлыгыңны күрсәтү. Хөкемдарлар үз стилен яхшы тәкъдим иткән кешене җиңүче итеп сайлаячак. Выберут того человека, именно кто классно представляет свой стиль. Хәрәкәттә бәрәкәт ди халык. Урам биюләр дә шул активлыкның бер төре. Берәүләр өчен ул физик сәламәтлек булса, икенчеләр өчен якты кабатланмас кичерешләр, өченчеләр өчен хәтта тормыш фәлсәфәсе дә. Биредә бию стиле дә башкару техникасы да мөһим. Шулай да Йорчалы һәм Әлмәттән килгән профессиональ хореографлар составындагы жюри башта тамашачыларны дәртләндерү осталыгыннан бәя бирде. Лина Зияддинова бу урам батылында бию мәйданында төрле көндәшләре белән чыкты һәм жюри фикере буенча иң яхшысы дип танылды. Ул Йорчалыдан әнисе белән килгән. Очень интересно то, что на свет. Саф һавада батыл бөтенләй башка атмосферада уза. Бу бик кызык. Әгәр без элек ябык бинада үткән урыннарда йөргән булсак, мондагы тәэсирләр гел башкача. Такого драйва, интерес. Прикольно. Лина бию белән 5 яшеннән шөгыльләнә. Бу аның өчен үзенең таныту һәм фикерләрен җиткерү ысулы. Там хорошие учителя,
потанцевать, можно познакомиться с разными друзьями и просто танцевать. Рәдифә Нугманова, Эльвира Стародубцева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә киреп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы соттама буенча пешәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.